Россиядә елның төп вакыйгаларының берсе халык санын алуга бер айдан кимрәк вакыт калып бара. Ул 15 октябрьдә башлана, 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Быел халык санын алу төрле форматта була. Кешеләр белән очрашып, мәгълүматларны кәгазьгә яздырырга яки сорауларга җавапларны онлайн электрон рәвештә дә алырга мөмкин. Илдә халык санын алуга әзерлек бара. 15 октябрьдә үк җан исәбен алучылар эшкә керешә. Дәүләт хезмәтләре порталы аша төп сорауларга җаваплар кабул ителә. Барысы 33 сорау. Кешенең җинесе, яше, гаилә хәле, белеме, торак шартларына бәйле. Элеккеге кебек үк нинди милләттән булуын, туган тел итеп кайсы телне санавын сорашалар. Кәгазь форматта җавапларны сайлау мөмкинлеге булса, дәүләт хезмәтләре порталында берни язылмаган. Для вопроса о национальной принадлежности. Халык санын алу битендәге башка сораулардан аермалы буларак, кешенең милләте, туган теле турындагы сорауларга исемлектә бернинди җавап варианты да күрсәтелми. Кеше үзенең кайсы милләттән булуын, кайсы телне туган тел итеп санавын үзе хәл итә. Бу якынлашып килүче халык санын алуның төп принципларының берсе. Россия Конституциясе тарафыннан милләт һәм туган тел буенча үз-үзеңне билгеләү мөмкинлеге гарантияләнгән. Участника переписи Җан исәптә катнашучы һәр кеше өчен хәзердә, киләчәктә дә этно-мәдәни ихтыяҗларының исәпкә алынуы мөһим. Бу телгә дә, дәреслекләргә дә, укытучыларга да, милли театрга да, милли әдәбиятка да кагыла. Мондый алым 173 милләт вәкиле яши торган Татарстанның барлык милли күп төрлелеген, иң күп санлы татарлар, руслар, марилар, удмуртлар, чуашлар, мордваларны җентекләп күрергә мөмкинлек бирә. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.